Монда безнең хатирәләр, нигездә куанычлылары. Ләкин иң кадерлеләре менә монда сакланалар. Ул подкорка дип атала. Әмма детальләргә бирелеп тормыйбыз. Алар барысы да Райлиның тормышындагы иң сирәк вакыйгаларны үз иченә алган. Мәсәлән, беренче керткән шайба. Әйе. Бу утраучыкның һәрберсе ул Райлиның аерым бер ягы. Мәсәлән, хоккей утравы. Яки минем иң яраткан шаяру утравы. Әйе, шаяру барсыннан да яхшырак.